Аллаһ Тәгалә әйтә Нәхл сүрәсенең 125 нче аятендә, Удгу илә сәбили раббика бил хикмәти вәл мәүгыйзатил хәсәнәти вәҗадилһум билләти һия әхсәну иннә раббәкә һүә әгъләм иннә раббәкә һүә әгъләму бимән даллә ан сәбилиһи вә һүә әгъләму бил муһтәдин. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, Чакыр Раббыңның юлына, ислам диненә, хикмәт белән һәм яхшы вәгазь белән, һәм бәхәсләш алар белән, ягъни дошманнар белән, яхшырак белән, яхшырак рәвештә, хаклыкта синең Раббың, Ул, белүчерәктер, кем адашкан Аның юлыннан, һәм Ул, белүчерәктер, кемнәр туры юлдан баручылар. Кемнәр мохтаҗ булса, ди, мөселман түгелләр белән бәхәсләшергә, ул бәхәсләшсен яхшы сүзләр белән, йомшак рәвештә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткәнчә, Вә лә туҗадилу әһләл китаби илля билләти һия әхсәну илләлләзина заләму минһум. Анкәбүт сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйткән, шулай ук, Һәм бәхәсләшмә әһел китап әһелләре белән, ягъни христиан һәм яһүдләр белән, мәгәр яхшырак рәвештә бәхәсләш, мәгәр кемнәр алардан залим булсалар, ягъни рәнҗетүче булсалар, аларга катылык күрсәтү турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Муса һәм Һарун пигамбәрләрне Фиргавенгә җибәргәндә, Аллаһның диненә чакырып, Аллаһ Тәгалә әйткән, Фәкүлә ләһү каулән ләййинә, һәм әйтегез аңа, ягъни Фиргавенгә йомшак сүзләр дип. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә боера, Үзенең юлына, ислам диненә чакырырга, хикмәт белән һәм яхшы вәгазь белән. Хикмәт дигәндә инде хикмәтнең киресе ул золым. Ягъни әйберне тиешсез урынына кую дип аңлатыла. Әмма хикмәт һәр әйберне тиешле урынына кую, ягъни тиешле вакытында, тиешле урынында һәм тиешле рәвештә шәригатькә туры китереп сөйләү һәм аңлату һәм чакыру. Мөселманнарның өсләрендә хаклары бар. Хәтта мөселман түгел кешеләрнең дә. Аллаһ Тәгалә әйткәнчә һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм өйрәткәнчә, безнең өстә бар кан хаклары, ягъни туганлык хаклары, хәтта мөселманнар булмасалар да. Шулай ук бар безнең өстә күршеләр хаклары, шулай ук бар Олылар хаклары, хәтта хайван хаклары да бар безнең өстә. Өстебезгә йөкләтелгән җаваплылык булган, кул астыбызда булган хайваннар өчен булсын, кешеләр өчен булсын, Аллаһ Тәгалә безне җаваплы кылган. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә боерган, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм өйрәткән һәм белгерткән вазыйфаларыбызны һәм хакларыбызны үтәргә тиешлебез, өстебездән төшерергә тиешле. Һәм дә дингә чакыру тиешле хикмәт һәм яхшы вәгазь белән. Аллаһ Тәгалә ислам динен курку тарату яки дошманлык тарату өчен җибәрмәде, бәлки киресенчә, җир йөзендә иминлек, тынычлык таралсын, кешеләр бу дөньяда бәхеттә, сәгадәттә һәм ахирәттә дә мәңгелек җәннәткә ирешсеннәр өчен дип җибәрде, һәм без шушы вазыйфаны үтәргә тиешлебез. Һәм Аллаһ Тәгалә алда әйтелгән аятьнең ахырында әйтә, Раббың синең, Ул яхшырак белүче кем туры юлдан адашкан, Аллаһ Тәгаләнең юлыннан адашкан, һәм Раббың, Ул яхшырак белүче дип, ягъни кабатлап-кабатлап әйтә, Аллаһ Тәгалә үзе генә яхшырак белүчедер, әмма без бәндәләр түгел. Шуңа күрә дә. Аллаһ Тәгаләнең юлына Аллаһ Тәгалә әйтә, шулай ук, Фәдгухум иләллаһи вә лә тәзһәб нәфсәкә галә мән даллә минһум хәсәрат, фә иннәһу ләйсә галәйкә һудәһум, иннәмә әнтә нәзир, галәйкәл бәлаг, вә галәйнәл хисәб. Аллаһ Тәгалә әйтә, чакыр Аллаһка, ислам диненә, һәм синең нәфсең, Күңелең, ди, адашканнар өчен кайгырмасын, борчылмасын. Чөнки синең өстә түгел аларны туры юлга ислам диненә китерү, бәлки син кисәтүче генә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең диненә чакырып, аларны җәһәннәм утыннан адашудан кисәтүче генә. Сиңа ирештерү генә, ягъни кешеләргә ислам динен җиткерү. Ә хисап кылу, хөкем чыгару аларга безнең өстә, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук әйткән, Иннәкә лә тәһди мән әхбәбтә вәләкинналлаһа яһди мән яшә. Белгәнебезчә, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең абыйсы Әбу Талиб ислам динен китермәгәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бик каты борчылып кайгырды һәм шуңа җавап итеп Аллаһ Тәгалә шушы аятьләрне җибәрде, Син үзең сөйгән, яраткан кешеләрне туры юлга кертмәссең, мәгәр Аллаһ Тәгалә Үзе генә Үзе теләгән бәндәләрне туры юлга кертер, диде. Шулай ук әйтте, Ләйсә галәйкә һүдәһүм вәләкинналлаһә яһди мән яшә. Сиңа түгел, ягъни синең өстә түгел аларны туры юлга кертү, һидаять, аларны исламга кертү, ләкин Аллаһ Тәгалә Үзе теләгән бәндәләрне туры юлга кертә, юнәлдерә, дип Аллаһ Тәгалә әйтте. Шулай итеп, пәйгамбәр дә хуҗа түгел кешеләрне туры юлга кертергә. Аның көченнән килми, бәлки аның өстендә пәйгамбәрлек вазыйфасы, кешеләргә ислам динен ирештерү, аларга җиткерү һәм кисәтү җәһәннәм газабы турында һәм кыямәт көне турында. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә инде безгә дә шушы васыятьләрне, шушы боерыкларны әйткән, шулай ук хикмәт һәм яхшы вәгазь кешеләрнең ислам диненә килүенә сәбәп була. Катылык, кырыслык һәм дә ачу, киресенчә, кешеләрнең ислам диненнән бизүенә китерә. Аллаһ Тәгалә әйткән пәйгамбәргә, Вәләү кунтә фаззан гализал кальби ләнфаззу мин хәүлик. Әгәр син каты бәгырьле, каты йөрәкле, кырыс булсаң, синең яныңнан кешеләр качарлар иде, дигән. Шулай ук Фуссиләт сүрәсендә 34 нче аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә лә тәстәвил хәсәнәтү вә ләс-сәйиә, идфәгъ билләти һия әхсәну фәизәлләзи бәйнәкә вә бәйнәһү гадәвәтун кәәннәһү вәлийюн хәмим, вә мә юләккаһа илләлләзинә сабәру вә мә юләккаһа иллә зу хаззин газыйм. Аллаһ Тәгалә Үзенең диненә чакырырга боера, ислам диненә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Тигез булмас, әлбәттә, яхшылык белән яманлык. Үзеңә кылган явызлыкка каршы яхшылык белән җавап бир, һәм шунда күрерсең, синең һәм аның арасында дошманлык булган кешене ул синең иң якын дусыңа әйләнер. Ләкин бу васыятьне, ди, Аллаһ Тәгаләнең бу кушканнарын, кабул итмәсләр, мәгәр кемнәр сабыр итәләр, ягъни сабыр булучылар гына, һәм дә кабул итмәсләр мондый сыйфатларны, мәгәр бөек бөек өлешкә, әҗергә ия булучылар, ягъни дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булучылар, һәм Аллаһ Тәгалә аларга шушындый зур өлешне Тәүфикъны биргән кешеләр генә, ди. Ибн Габбас радыллаһу ганһу бу аятьнең тәфсире турында әйткән, Кемнәр сиңа яманлык кылсалар, аларга сабырлык кылып, ачуыңны басу, аларга яхшылык кылу һәм наданнарга йомшаклык күрсәтү һәм аларны гафу итү, менә шулай эшләсәң, ди, Аллаһ Тәгалә сине шайтанның вәсвәсәсеннән саклар һәм дә синең дошманыңны синең якын дустыңа әйләндерер, дигән. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да туры юлдан баруыбызны насыйп кылса иде һәм Аллаһ Тәгалә безгә васыять иткәнчә, ягъни Аллаһ Тәгалә боерганча, кешеләрне ислам диненә чакыручылардан, дәгъватчеләрдән булуыбызны насыйп кылсын. Туганнарыбызны, күршеләребезне, дусларыбызны һәм дә инде Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, хикмәт белән, тиешле урынында, тиешле рәвештә, тиешле вакытында, кулай вакытларында һәм дә яхшы вәгазь белән, йомшаклык белән һәм дә яманлык кылсалар да, аларга сабырлык күрсәтеп, надан кешеләрне гафу итү һәм аларга яхшылык белән җавап бирү аларның иманга килүләренә һәм безнең яхшы дусларыбызга әйләнүгә китерә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да шундыйлардан булуыбызны насыйп кылса иде. Гыйбадаллаһи, усыйкум вә нәфси битәкъваллаһ, инналлаһа мәгалләзинә тәкау вәлләзинә һум мухсинун. Баракаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм вә нәфәгәнә вә иякум бил аяти вә зикрил хәким. Иннәһу һуәс-сәмигул галим, әл-гафурур рәхим, әл-муҗибуд-дуга. Вә тубу илаллаһи әйюһәл муъминуна ләгалләкум.